وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد, бүгінгі біз дәрісімізде бізге шушы жәмғиятта яшаганда кішілер белән муамәлә кылганда инде төрле конфликтлар вакытында кішілер безгә берәр начар сүз әйтсә, зыян салса, инде рәнҗетсә безне, аларга карата үзебезне тотып калу өчен, сабыр булыр өчен ярдәм итә торган сәбәпләрнең өченчесе ул кешеләрне гафу итә белү. Менә шушы гафу итә белү бу бик зур ихтияр көче, бик нык иман, тақвалык таләп итә. Чөнки сиңа зыян салалар икән, аңа карап тору инде, эндәшмәү бик авыр. Әмма ләкин biz моны эшли алсак, күңелебезгә тынычлык алачакбыз һәм Аллаһ Тәгаләдән безнең риза булачак һәм инде ахират көндә инде зур әҗр-саваплар да безгә вәгъдә итә. Әле шуны да белергә кирәк, без аласы алдагы аятта Аллаһ Тәгалә моны бәян кыла, безгә начарлык, явызлык, зыян салсалар, без ничек итеп җавап кайтара алабыз динебез буенча. Шуны да хәбез сөйләшеп китербез. Аллаһ Тәгалә Шура сүрәсенең 40-нчы аятында әйтә: وَجَزَاءُ سَيِّئَةٍ سَيِّئَةٌ مِثْلُهَا فَمَنْ عَفَا وَأَصْلَحَ فَأَجْرُهُ عَلَى اللَّهِ إِنَّهُ لَا يُحِبُّ الظَّالِمِينَ ди. Яманлык өчен җәза ди, шул кылынган яманлык кадәр генә булырга тиеш. Кем инде гафу итсә ди, тынычлык сакласа, аңа әҗр-савап Аллаһ тарафыннан булыр. Дөреслектә Аллаһ Тәгалә зулым кылучыларны яратмый ди. Монда инде күренгәнчә бу аятта үзеңә яманлык, начарлык, зыян салган кешеләрне инде гафу итә алсак, аңа нәрсә була? Аңа Аллаһ тарафыннан зур әҗрләр, саваплар булачак. Әмма ләкин инде бу бик авыр гамәл. Чөнки күрмәгән әҗр-савапны өмет итеп, сиңа зыян китергән кешене гафу итү, моңа бик көчле иман, тақвалык кирәк инде. Һәм бу аятта тагын әйткәнемчә инде динебез буенча зыян китерүчеләргә нинди җавап кайтара алабыз, шул да бәян кылынган инде. Шуның безнең 3 төрле җавап кайтара алабыз. Шуның берсе яманлыкка яманлык белән бер тигез итеп җавап кайтара алабыз. Әгәр дә сиңа инде бер тапкыр суктылар икән, безнең хакыбыз бар, бер гынахсыз инде аның да намусын инде бозмыйчы бер тапкыр сугырга. Әгәр дә сиңа инде дурак дип әйттеләр икән, безнең хакыбыз бар, аңа да дурак дип әйтергә. Бу шулай гынахлы да булмыйбыз, намусын да булмыйбыз. Чөнки ул беренче безгә зыян салды, без инде үзебезне саклап, аңа да җавап кына кайтарабыз. Чөнки без беренче башламадык. Чөнки кешегә инде беренче булып инде Аллаһка иман китергән кешегә беренче булып кешегә зыян салырга, начарлык кылырга, рәнҗетергә ярамый. Әмма ләкин сиңа кылдылар икән, син хакың бар үзеңне сакларга һәм җавап кайтарырга. Әмма ләкин арттырырга ярамый. Аллаһ Тәгалә нәрсә ди? Яманлык өчен җәза шул кылынган яманлык кадәр генә булырга тиеш ди. Һәм шулай Аллаһ Тәгалә Нәхл сүрәсенең 126-нчы аятында да әйтә: җәза бирсәгез ди, үзегезгә тигән зыян микъдарында гына кайтарыгыз ди. Ләкин җәзаламыйча сабыр итсәгез ди, һичшиксез сезнең өчен файдага булыр ди. Һәм менә бу икенче төрдә җавап кайтаруның инде ул гафу итә белү. Беренчесе инде гаделлек, бер тигез итеп җавап кайтару. Икенчесе инде гафу итү. Нәрсә ди Аллаһ Тәгалә? Җәзаламыйча сабыр итсәгез, һичшиксез сезнең өчен файдага булыр ди. Аллаһ Тәгалә һәм шулай ук инде Шура сүрәсендә дә ди, әгәр дә гафу итсәгез ди, тынычлык сакласагыз ди, аңа әҗр-савап Аллаһ тарафыннан булыр ди. Без инде иман китерүчеләр, Аллаһка ышанган кешеләр инде без беләбез, иң хәерле кайтару, иң хәерле әйбер ул Аллаһ тарафыннан инде Аллаһ Тәгалә әҗр-савабы.
Һәм ул бер кимчелексез, бер отышсыз инде безгә моны кыямәт көнендә бирәчәк. Әле шуңа өстәп, әгәр дә без гафу итәргә өйрәнәбез икән, Аллаһ Тәгалә безнең дәрәҗәбезне генә арттыра. Моңа дәлил булып Муслим җыентыгында килгән хадистә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте: "Ма задаллаһу 'абдан би'афвин илля 'иззан" ди. Аллаһ Тәгалә гафу иткән кешенең дәрәҗәсен тагын да арттыра ди. Чөнки мондый кешенең калбына нишли тынычлык урнаша. Чөнки ул уйлап йөрми, ничек кенә бу дошманга инде бу зыян салган кешегә үчит микән, нинди генә зыян салый микән, һәм уйлаган мәкерлекләре булып чыгыр микән, булай эшләсәм эшли алырмын микән, күрмәсләр микән дип уйлап, нервланып йөрмәячәк. Гафу итә дә шуның белән бетте, оныта һәм инде рәхәтлек ала. Киресенчә инде үч итәргә уйласа, ул гел уйланып йөреп, гел шомлана, гел курка, һәм шуның белән инде төрле инде авыртулар да килеп чыгарга мөмкин. Бүгенге көндә бит инде бу нерв аркасында, стресс аркасында безнең булай да инде күп төрле авыртулар килеп чыга. Күрә, гафу итсә инде, аның фикерләре шушы дошманлыктан, явызлыктан инде китә һәм аны оныта. Әле шунсында уйлый гафу иткән кеше, әгәр дә мин кешеләрне гафу итсәм дә, Аллаһ Тәгалә минем дә кимчелекләрне, җитешсезлекләрне, гөнаһларымны гафу итәр дип өметләнә. Чөнки бит инде Аллаһ Тәгалә гафу итүче һәм гафу итүчеләрне ул ярата. Һәм бу инде иң хәерле җавап кайтуларның берсе инде. Һәм бу безнең бүгенге теманың инде 3нче сәбәпнең төп максаты гафу итә белү. Тынычлык алу калбыбызга. Һәм 3нче төре, ничек без җавап кайтара алабыз тагы? Ул зулымлык белән, артыгы белән. Сиңа бер суктылар икән, син инде бер сугып кына калмыйсың, 10-ны сугасың, яки инде сугып җавабы инде яткырып кипкәлисең аны. Сиңа инде бер начар сүз әйтте икән инде, тиле дип инде, син инде тетеп китәсең, ах син ахмак, надан, хайван, акылсыз һәм башка һәм башка. Буларга инде мисал китереп торасы юк, чөнки монсына инде бик булдырабыз, бик оста, без шуңа гына ияләнгән инде. Бүгенге көндә инде без менә шушындый катылык, дурфалыкны инде без батырлыкка саныйбыз. Русча әйтсәк инде грубость читаем за мужество. Әмма ләкин инде әгәр дә без гафу итсәк, кичерсәк, без аны инде куркак кешегә, юаш кешегә саныйбыз инде. Безнең инде кызганычка каршы наданлык аркасында, бу илемсезлек аркасында, шушы акчага, малга табыну аркасында инде безнең калпләребез инде таш булып катты, бәгырьләребез инде безнең шундый мәрхәмәтсезгә әйләнде. Безгә менә бу гафу итү, бер тигез итеп җавап кайтару инде ул бик авыр. Әле аның өстенә өстәп яхшылык белән кайтару инде бездә инде гомумән юк инде. Шуңа күрә кыскача гына алганда 3 төрле инде без җавап кайтара алабыз. Безгә начарлык кылсалар инде ул бер тигез итеп аңладык инде, бер суксалар бер сугып, бер сүз әйттеләр икән, бер сүз әйтеп инде. Яки инде зулымлык кылып инде, артыгы белән кайтарабыз инде. Монсы инде безнең җәмгыятьтә киң таралганы инде. Монсына инде әйткәнебезчә инде тукталып тормыйбыз, чөнки инде Алла сакласын инде бу бик куркыныч әйбер инде. Һәм инде моны гел укып, гел ишетеп торабыз инде. Менә 3нче төр инде ул гафу итә белү, кешене кичерә белү, һәм инде тагын да инде шушы гафу итүне инде ныгыта торган, тагын да иң хәерлесе, иң яхшысы инде изгелек белән кайтару. Бу инде иң авыры, иң өстен дәрәҗәсе инде. Татар халкында да шундый мәкаль бар, әгәр дә таш атсалар аш белән кайтар дип. Һәм бу динебездә дә шундый мәкальгә инде охшаш инде бик көчле бер аят бар. Әмма ләкин инде булай итеп начарлык кылсалар, яхшылык белән җавап кайтару, русча әйтсәк инде почти невозможно инде. Бу бик авыр безнең нәфесләргә,
Мәсәлән, берәр кеше инде сиңа суқты икән, сиңа инде елмайып матур гына кулыңа уртмадымы дип, әгәр дә дурак, надан, ахмак дисә инде, рәхмәт киңәшең өчен, тырышырмын, укырмын, акыллы кеше әйләнермен дип инде шулай итеп инде матур итеп юмор белән инде кайтара аласың икән инде, аңа шундый зыян салмыйча инде син Аллаһ Тәгаләнең инде иң яраткан кулларыннан буласың. Һәм шулай ук менә бу дошман буласы кешегә син дус булып куярга да мөмкинсең. Чөнки ул күрәчәк. Әгәр дә ул акыллы кеше икән, әгәр дә акылга заиф түгел икән ул, карале, мин аңа бит начарлык кылдым, ул миңа ничек матур итеп күркәм муамәлә кылып тора, ничек итеп елмаеп яхшы рәвештә кайтарды дип, миңа бу тормышта әле мондый инде муамәлә беркемнең дә кылганы юк иде, мондый итеп мин белән бер сүз сөйләшкәне юк иде әле дип уйлана, фикерләшә һәм ахыр чиктә барыбер инде килеп гафу итеп син белән дуслашырга мөмкин. Шуңа күрә дошманнар җыю урынына син киресенчә инде үзеңә дуслар гына таба башлыйсың, дуслаша гына башлыйсың. Һәм Аллаһ Тәгалә кешенең инде нәфесен инде шуны итеп барлыкка китергән, яралткан, ул барыбер яхшылыкны ярата инде. Ул начарлык кылса да, ул барыбер күңелендә яхшылык ярата. Һәм начарлык үзе кылса да, аңа яхшылык кылсалар, ул барыбер күңелен йомшарта, җибетә аның күңелен. Һәм бу минем сүзләрдә шушы галимнәрнең сүзе дә түгел, бу Аллаһ Тәгаләнең сүзе. Моңа дәлил булып тора безнең Фуссилат сүрәсенең 34-35 аятлары. Аллаһ Тәгалә нәрсә ди? "Ва ла тастауил хасанату ва ла сайиа. Идфа' биллати хия ахсану, фа иза аллази байнака ва байнаху адаватун кааннаху валиyyun хамим. Ва ма юлаққаха илля аллазина сабару, ва ма юлаққаха илля зу хаззин азим." Аллаһ Тәгалә нәрсә ди? Яхшылык белән явызлык ди, бер тигез булмаслар ди. Әгәр сиңа берәү явызлык кылса, син аңа җавап итеп яхшылык кыл ди. Ни өчен? Чөнки соңрак ул явызлык итүеннән туктар һәм инде тәүбә итеп, сине аңа гафу итәргә килер ди. Һәм нәрсә Аллаһ Тәгалә аннан соң инде бер-берегезгә якын дус булырсыз ди. Без әйткән идек бит, шушы йомшаклыгын күреп явызлык белән кайтам. Ул уйланачак, бары фикерләячәк, ахыр чиктә инде ул инде гафу итәр килеп сорарга мөмкин. Һәм шулай ук дәвам итеп әйтә Аллаһ Тәгалә нәрсә ди? Ләкин ди бу эшне һәр кеше эшли алмас ди. Мәгәр чын сабырлы мөэминнәр генә эшли алырлар ди. Һәм инде явызлыкка каршы изгелек итү һәрбер кешегә бирелмәс ди. Мәгәр олуг бәхетле кешегә генә бирелер ди. Аллаһ Тәгалә күрсәтә безгә, әгәр дә сез шулай эшли аласыз икән, сез дуслашачаксыз, дошманнарсыз яшәячәксез ди. Әмма ләкин инде мондый булырга, шушындый дәрәҗәгә ирешергә, ул бик сирәк кешеләр генә ирешер ди. Чөнки моның өчен, моны аңлар өчен, моңа төшенер өчен, бик каты иман кирәк, бик каты Аллаһ Тәгаләгә ышану кирәк. Күрмәгән, татып карамаган әҗер савапларның алуына ышану. Һәм шулай әле тиз генә татымаган Аллаһ Тәгалә дәрәҗәсен күтәрәм дип кем гафу итә. Һәм шулай без шыңхатлык күнеккән бу дорфалыкка, әшәкелеккә без һаман аны әйтәбез, йомшак булсаң, юаш булсаң, сине таптап китәләр, сытып китәләр. Аның җәмгыяте шундый, шунсыз яшәп булмый. Мен һаман шуны ишеткәч, гел укыгач, менә моны үзгәртү инде безгә бик авыр. Әмма ләкин Аллаһ Тәгалә һәр кешенең психологиясын иң яхшы белүче, чөнки ул аны барлыкка китергән. Ул нинди генә уста психологларга караганда да, шушы психологларны Аллаһ Тәгалә үзе барлыкка китергән иң хәерлесен белә. Һәм ул безгә шушы Коръәни Кәримдә инде әйткән. Әгәр дә яхшылык белән кайтарсагыз ди, нәрсә ди? Дуслашырсыз ди, күңелегезгә тынычлык ирешер ди. Әмма ләкин инде күбегез моны эшли алмас ди. Һәм Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә безгә инде
тәүфыйк хидаят бирсен ие, менә бу аятларны, хадисларны аңлап, мәгънәләрне төшенеп, аны тормышта кулланырга һәм шуның белән яшәргә Аллаһ Тәгалә хидаят тәүфыйк бирсен ие, иманнарыбызны, тақвалыкларыбызны арттырсын иде. Һәм инде ахир чиктә инде үз яныбызга дошманнар җыймыйча, киресенчә инде кешеләр белән дус булып, тату, матур гына яшәргә Аллаһ Тәгалә инде насыйп әйләсен. Субханакаллаһи ва бихамдик, ва ашһаду ан ла илаһа илля анта, астагфирука ва атубу илейк.